Барсына да, юк, булмый ярап. Оңлап та булмый хәтта барсында. Кызып рәнҗибез истә тотмый, сүз тотасын Ходай каршында. Кызган баштан вәгъдә дә бирмә, ант та әйтмә бик ачу чакта. Кызганны кызу белән басма, наз белән бас, иркә кочакта. Йомшак күңелле бул һәр кемгә дә, яманның да тап күр күңелен. Эзлә затның шын ак якларын, бар да белгән кыйын түгелен. Нигә мин димә бер генә дә, дан булсын шушы хөкүмәткә, файдаң тисен әдәм затка, һәр җирдәге һәр кәлимәткә. Мактанып, масаеп та йөрмә, бар да бит Аллаһ ялына. Бармак та төртеп күрсәтмәсин, Алла сөйгән зат ягына. Бирешмә, бөгелмә бер дә, тугры бул куйган максатыңа. Хәрәкәт ит, әммә бел шуны, атта бит сатылган көл хакына. Әдәп кунсын саф ал йөзеңә, кеше күрә кемнең кемлеген. Шуңа алар синең өчендә, үзе өчендә өзә кендеген. Кеше көнчел үзе белмәстән, юк дисә дә көнчел әзрәк. Көнләшкәннең тишек күңеле, үпкәләргә генә тора тизрәк. Җылы карашы булсын чиста, күңел күркем үссен гөлүргә, ясын иде гомер бакый, шатлык белән уйнап көләргә.